Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Сез «Татарлар» тапшыруын карыйсыз. Безнең максатыбыз төрле төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезне берләштерү, аларның яшәешен яктырту. Бүген безнең программада Оренбург лирасы җиңүчеләренең исемнәре аталды. Коллективыбызга, үзешчән сәнгать түгәрәкләренә йөрүче барлык хезмәттәшләребезгә зур рәхмәт. Ульяновскида Барый Тарханов исемендәге татар халык театрларының төбәкара фестивале тәмамланды. Минем өчен иң мөһиме халыкка минем спектакльгә киткәчтән соң ишектән бер төрле кереп, икенче төрле чыгып китер өчен. Актүбә шәһәрендә «Язгы моңнар» татар халык ансамбле. Менә кергәндә бу бинага мин ишеттем татар көен. И шул татар көйне ишетеп, без шул көйгә бардык. Хәзинә милли галереясында «Йолдызлар һәм кошлар» күргәзмәсе ачылды. Надия Миннәхмәтованың бер әсәре «Шүрәленең билгесез кабере» дип атала. Моны күргән татар кешесенең йөрәге жу итеп китәр. Дөрестән дә, татар мифологиясендә яхшы таныш Шүрәлебез вафат. Оренбургта Оренбург лирасын тапшырдылар. Өлкә губернаторы һәм хөкүмәте премиясе мәдәният һәм сәнгать өлкәсендә хезмәт итүчеләргә бирелә. Җиңүчеләрне бүләкләү өлкә филармониясендә узды. Быел Оренбург лирасының 5 премиясына 19 номинант дәгъва итте. Бүләккә ия булучылар арасында безнең милләттәшләребез дә бар. Алар арасында мәдәният хезмәткәрләре, китапханәчеләр. Оренбурдан үз хәбәрчеләребез. Аплодисменты, дорогие друзья. Оренбур лирасы премиясенә Максим Горький исемендәге Оренбур өлкә драма театрының сәнгать җитәкчесе Рифхат Исрафилов белән шагыйрь Виталий Молчанов «Время Z» спектаклен иҗат иткән өчен лаек булдылар. Бүләкләрне оренбурлылар өлкә губернаторы Денис Паслер кулыннан алдылар. Оренбур лирасы Оренбур өлкәсе губернаторының иң зур бүләге, зур казанышларга ия булучыларга бирелә. Ул сәнгать өлкәсендәге төрле юнәлешләрне һәм жанрларны үз колачына алды. Алар арасында язучылар, артистлар, музыкантлар, хореографлар. Алкышларга иң көчлесе биш премиянең берсенә ия булучыларга. Оренбургның Хөсәен Ямашев исемендәге китапханә иҗат төркеме өчен дә яңгырый. Китапханә мөдире Светлана Ахматҗанова һәм китапханәчеләр Таһир Шарипов, Оксана Хакимова. Ямашевка Оренбургның мәдәни мирасы киңлеген саклаучы дигән оригиналь идеяны тормышка ашыручы иҗат төркеме. Иң яхшы мәдәни ял итү учреждениесе номинациясендә өлкә хөкүмәтенең «Осталык чикләре» премиясенә лаеклы дип Татар Каргалысы авылы мәдәният йорты танылды. Җитәкчесе Наилә Әхмәтова. Бүләк алучыларның күпчелеге иҗат төркемнәре. Китапханәләр арасында Оренбур лирасы премиясенә ия булган Хөсәен Ямашев исемендәге китапханә беренчесе. Бу иҗади группаның гына түгел, ә үзебезнең укучыларның, коллегаларыбызның, дусларыбызның, партнерларыбызның, җитәкчеләрнең барысының да хезмәте кергән. Шуңа күрә бу бүләк бигрәк тә кыйммәтле. Мин инде зур рәхмәт әйтәсем килә үзебезнең коллективка, үзебезнең хезмәткәрләргә. Алар менә шулай үзләренең җанын биреп, китапханәне тагын да матуррак өчен, тагын да яхшыртыр өчен күңел биреп эшлиләр. Безнең барлык проектларыбызда менә шу Оренбург өлкәсен, аның күренекле кешеләрен, аның замандашларыбызны күрсәтер өчен эшләнгән һәрбер проектыбыз ул безнең Оренбург өлкәсе белән бәйләнгән. Татар милли мәдәниятен саклап калучылар, татар телен саклап калучылар, үзебезнең шушы өлкә Оренбург өлкәсендә балаларны, балаларга үзебезнең шәхесләрне танытучылар. Шуңа күрә бик уңышлы проектлары бар аларның. Без инде бердәмлектә дә, бергә дә эшлибез ул проектларны. Бик уңышлы проектлар. Ул китапханәнең коллективы үзләре шуны тырыш, күпме хезмәт, шуңа күрә уңышлы да. Шундый зур бүләккә лаеклы булдылар. Без гел библиотекага йөрибез, балаларыбыз, оныкларыбыз белән йөрибез. Алар безгә зур ярдәм күрсәтәләр, Ямашевка кызлары. Һәм дә без аларга тырышабыз ярдәм күрсәтергә. «Осталык чикләре» премиясе Татар Каргалысы мәдәният йорты хезмәткәрләренең шундый дәрәҗәдәге бүләге дә беренчесе. Огромная благодарность нашему коллективу, всем нашим ребятам. Коллективыбызга, үзешчән сәнгать түгәрәкләренә йөрүче барлык хезмәттәшләребезгә зур рәхмәт. Безнең җиңүләр моңа кадәр дә булды. Президент грантына да ия булдык. Һәм инде барлык казанышларыбыз нигезендә менә шундый Оренбур өлкәсе хөкүмәте премиясен алдык. До этого мы, получается, побеждали, президентский грант получали. Милләттәшләребезне җиңүләре белән котлап, киләчәктә дә уңышлар теләп калабыз. Оренбурдан Фирүзә Абсалямова, Ринат Абсалямов, Татарлар. Халыкара театр көнендә Ульяновский шәһәрендә Татарстанның атказанган артисты Барый Тарханов исемендәге татар халык театрларының төбәкара фестивале тәмамланды. 9-нчы тапкыр узучы әлеге мәртәбәле чарада өлкә авылларыннан, Чуашстаннан һәм Татарстанның Апас, Буа, Яшел Үзән, Менделеевский районнарында эшләүче дистәдән артык үзешчән театр коллективы катнашты. Фестивальнең барышы, анда катнашучы үзешчән артистлар һәм ябылу тантанасы турында үз хәбәрчебез Рамис Сафин репортажында. Театр сөюче сөмберләр әлеге фестиваль юл саен көтеп ала. Беренчедән сәхнәдә таныш йөзләр, таныш тавышлар, икенчедән кыш айларында бакча хуҗалык эшләре дә юк. Менә килдек, күпме дуслар килгән, күпме дуслар менә күрештек алар белән. От души мы. Берсәк дөньяга чыгабыз, дөнья күрәбез. Фестиваль кысаларында Семберләрдә кунакта аларның күптәнге дуслары Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры да булды. Алар спектакль күрсәтү белән бергә театр сөючеләр, үзешчәннәр белән дә очрашты. Чөнки алар үзләре дә зур сәхнәгә юлны үзешчән театрда башлап киткән. Барлык сәнгатьнең башы үзешчән сәнгать. Бары тик халыктан чыккан кешеләр генә, халык белән аралашып йөргән. Һәм минем күчмә театр булып эшләвем дә, күчмә театрда эшләвем дә халык белән аралашып, шуңа күрә уйнау рәвеше дә, уйнау манерасы да безнең шул халыкчан, халыктан чыккан. Хәлим абый Җәләлев дигән атаклы артистыбыз түгәрәк алып барадыр ие. Драм түгәрәк. Менә шул бер төркем кызлар җыелышып, менә без шул түгәрәккә барып язылдык. Хәлим абый безне бик шатланып кабул итте. Бик матур спектакльләр куйды ул безнең белән. Тугыз ел дәвамында сәхнәдә нинди генә коллектив чыгыш ясаса да, алар һәр вакыт залда утыручы тамашачының спектакльләренә диккать белән каравына, әсәрнең эченә кереп тыңлавына игътибар итә. Алар без әйткән һәр сүзне сеңдереп баралар, һәрбер репликаны менә тыңлап торалар, бөтен күңелләре, җаннары белән кабул итәләр һәм әле комментарийлар да өстиләр. Җырлый башлагач, шундук телефоннарын чыгарып төшерә башладылар. Алар бөтен җаннары, тәннәре белән кабул иттеләр безне. Татарстанның Буа районы мәдәният йорты каршында эшләүче Яктылык татар халык театры һәр елны тамашачыны чын мәгънәсендә уйланырга, тагын бер кат гаилә кыйммәтләре турында фикер йөртергә чакыра. Минем өчен иң мөһиме халыкка минем спектакльгә киткәчтән соң ишектән бер төрле кереп, икенче төрле чыгып китер өчен. Буалларның Айгөл Мөхәммәтгалиева әсәре буенча куелган Күз нурларым спектаклен тамашачы да җылы кабул итте. Алар анда барган вакыйгаларда үзләрен дә күрде бугай. Спектакльнең эчтәлеге һәрбер семьяда хәзерге заманда бар кебек. Эшкә алданып, акчага алданып, балаларны карамый торган семьялар бар күбеме. Хатын ирем бик хөрмәт итми, ире икенче якка чыгып китә, әзрәк кенә кулында акча булса. Бу бик воспитательный, тәрбияли торган бу спектакль. Бик җитди, бик гыйбрәтле спектакльне ясап килгәннәр коллектив, үзләренә уңышлар телим. Яңалыклы районы Урта Исәнтимер авылындагы Бердәмлек театр коллективы өлкәдәге иң өлкән театрларның берсе. Апрель аенда аңа 40 ел тула. Бүген алар Рәдиф Сәгъдинең Хәтерлисеңме соң хатирә спектаклен алып килгән. Кирәкми миңа акчалар, ал, ал, нәрсә саласың монда? Отставить, рядовой. Карагыз әле. Минем яраткан ирем бар булды. Шуны җырлап бирсәгез иде миңа. Ярар, шул акчаң өчен генә булса инде. Комедия куя идек инде, драмалар, ә вот мелодрама беренче тапкыр. Шуңа күрә бик каты дулкынланабыз. Гомумән, бу елгы фестивальдә гаилә, әхлак һәм тәрбия темасына багышланган берничә әсәр күрсәтелде. Иске Кулаткы районы халык театры Илгиз Зәйниевның Люстра комедиясен тәкъдим итте. Спектакльләргә теләүчеләр күп. Ну, без инде үзебез сайлап алабыз, рольләргә килсеннәр диеп, характерларны килсеннәр диеп. Әле Типаж та кирәк инде ничек тә шулай. Шуның өчен тырышабыз спектакльләргә җыярга уйнаучыларны. Гадәттәгечә фестивальнең ябылу тантанасы Халыкара театр көнендә узды. Анда бу фестивальдә катнашкан һәр коллективка да Ульяновск мәдәният министрлыгының үз номинацияләрендә җиңүче дипломнары, кубоклары һәм төбәк татар автономиясенең бүләкләре тапшырылды. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Татарлар. Сургут күп милләтле шәһәр. Биредә 100дән артык милләт вәкиле яши. Шәһәрдә руслардан кала татарлар икенче урында. Җирлектә татар мөхтәрияте милләт хакына актив эшчәнлек алып бара. Мәдәният, сәнгать, гореф-гадәтләр, телебезне саклау, өйрәтү һәм башкалар өчен татар активлары тарафыннан шартлар тудырыла. Ә менә шушы зур шәһәрдә балалар башка милләт мәдәниятенә ияреп китмәсен өчен тагын нинди мөмкинлекләр бар соң биредә? Әлбәттә, күңелдә булган сорауларга төгәл җавапны Сургуттан хәбәр җибәрүче Гөлчәчәк Фатхуллова Аллаһ йортында табарга тырышкан. Анда татар якшәмбе мәктәбе укучылары мәчеткә сәяхәт кылган. Балаларны ислам нигезләре белән таныштырып, хәләлне хәрәмнән аерырга, рухи байлык нәрсә ул, намаз уку кагыйдәләрен өйрәнү серләренә төшендерделәр. Коръән сүрәләре тыңлап алдылар, дип хәбәр итә ул. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Актүбә шәһәрендә Язгы моңнар татар халык ансамбле. Менә кергәндә бу бинәгә мин ишеттем татар көен. И шул татар көйне ишетеп, без шул көйгә бардык. Хәзинә милли галереясында Йолдызлар һәм кошлар күргәзмәсе ачылды. Надия Миннәхмәтованың бер әсәре Шүрәленең билгесез кабере дип атала. Моны күргән татар кешесенең йөрәге жу итеп китәр. Дөрестән дә, татар мифологиясендә яхшы таныш Шүрәлебез вафат. Көнбатыш Казахстан өлкәсенең Актүбә шәһәрендә яшәүчеләрнең горурлыгы булып Язгы моңнар татар халык ансамбле санала. 1964 елда оештырылган җыр һәм бию ансамбле бүген дә үз өлкәсендә генә түгел, ә якын чит илләрдә яшәүчеләрне үзенең иҗаты белән сөендерә. Аларның тырышлыгы нәтиҗәсе буларак, дистәләгән яшүсмер һәм өлкәннәр үз халкының туган теле һәм мәдәниятен саклап кала алганнар. Ансамбльнең барлыкка килү тарихы турында безнең хәбәрчебезгә аның беренче катнашучылары сөйләде. Ул бик яратадыр шушы сәнгатьне. Ул менә шушы татарлар, татарлар дип менә иң беренче башлап җибәргән монда иң көчле менә шушы Хәдичә апа инде ул. 60 елларда татар теле укытучысы, чараларны оештыручы Хәдичә Хәсәнова Актүбә шәһәренең җирле яшьләрне җыя. Алар белән берничә драматик спектакль куя. Алга таба коллектив репертуарга музыкаль һәм бию номерларын кертергә карар итә. Ансамбль составына төрле һөнәр һәм яшьтәге кешеләр керә. Инде анда бер 70-80 кеше булгандыр инде ул хорда. Шундый инде яшьләр күп, анда инде җырлый белгәннәр җырлады, җырлый белмәгәннәрен артка куябыз да, алар авызларын әчә дә, яба, шулай итеп торганнары да булды инде. Бөтенебез дә бер төрле, бөтенебез дә ярлы, бөтенебез дә квартирда торабыз, әле берсе өйләнгән, берсе өйләнмәгән, ну шунда да коллектив шундый көчле. Шуннан соң Хәдичә апа инде ул китеп калды Баулыга. Хәдичә апай китеп калган вакытта, шуннан кирпиченокка кереп мине урнаштырды. Шуннан мин монда руководитель булып калдым. Шулай әкренләп татар фольклор ансамбле коллективы елдан-ел сан ягыннан да, иҗат ягыннан да үсеп бара һәм 1988 елда ул халык исеменә лаек була. Нәкъ менә шушы Актүбә тимер юлчылар мәдәният йорты бинасында ерак 1964 елда актив татар яшьләр җыела башлый. Хәзерге көндә Локомотив дип аталган бина тулысынча диярлек кинотеатр итеп үзгәртелгән. Әмма аның залларында яңгыраган татар көйләрен ансамбль әгъзалары әле дә хәтерлиләр. Менә мин беренче рәт монда килгәндә, 17 яшь иде миңа. Мин үз сеңлем, ике туган сеңлем белән килдем. Именно без менә кергәндә бу бинәгә мин ишеттем татар көен. И шул татар көйне ишетеп, без шул көйгә бардык. И менә бу икенче катта килгәч, ишетәбез, менә монда хореография бүлмәсе булды. И шул бүлмәдә бөтенесе болай ишекне ачтык та карыйбыз, анда кызлар, егетләр шул кадәр матур итеп бииләр. Без аптырап калдык сеңлем белән. И бездән сорыйлар өлкән апайлар, анда Рашид Камалов дигән баянчы булды. Ул сорый бездән: "Сез килдегезме, биергәме, җырларгамы, керегез" дип. И шул вакытта мин әйттем, мин җырлыйсым килә. Озын коридорлар, чиксез баскычлар. Биредә ерак 64 елда татар фольклор ансамбленең беренче репетицияләре башлана. Нәкъ шул өченче катта безнең Язгы моңнар татар халык ансамбленең бүлмәсе булды. Шул бүлмәдә без җыйналдык, шунда репетицияләребез үтте. Менә монда технический дип әйтергә була кабинет булды. Шул кабинетта театрал түгәрәге булды. Анда теге сценарияләр дә яздылар. Бөтен кем катнаша театрга, шул катнашучыларга сүзләрен язып утырдылар. Бер бүлмәдә биибез, бер бүлмәдә җырлыйбыз. И менә бу коридорда, менә бу коридорда Наилә абый җырды, теге тавышын, ну как, җырлап, тавышын распевать итеп, шулай җырлап җырды. Без үзебез монда йөгереп йөрдек. Ләкин барысы да һәрвакыт җиңел һәм шома булмаган. Тугызынчы елларда сымнар яну сәбәпле, нык янгын техник кабинеттан аларның ансамбле кабинетына күчә. Шул хәбәрне ишеткәч, без барыбыз да монда йөгереп килеп, коткардык, костюмларны коткардык, теге баянларны тизрәк-тизрәк чыгара. Бу иске бина, куркмадык, өстән бер нәрсә төшәр дип башыбызга. Күп еллар узгач, бина үз кыяфәтен үзгәртә. Бүген монда шәһәр кинотеатры урнашкан. Әмма ансамбль әгъзаларының хәтерендә алар концертларын тулы аншлаг белән биргән вакытларның истәлекләре дә бар. Халык бик күп иде. Шул җырларны тыңлап, халык та безнең белән бергә җырлады. Күбесе җылап та җибәрә торган кешеләр булды. Вот шулай үткәрдек концертларны. Үзгәртеп кору чорында коллектив зур кыенлыклар кичерә. Ансамбльнең күп кенә әгъзалары элеккеге Союзның төрле почмакларына таралалар. Ләкин ул вакыттагы барлык авырлыкларга карамастан, ансамбльнең рухы сүнми. Ул үзенең иҗади эшчәнлеген дәвам итә. Бер вакыт алар Ахтанов исемендәге драма театр бинасында урнашкан. Аннары 2009 елда Актүбә өлкәсенең Дуслык йорты бинасына күчкәннәр. Биредә алар бүгенге көнгә кадәр бәйрәм концертларын оештыруны дәвам итәләр. Быел Язгы моңнар ансамбле үзенең 60 еллыгын киң колач белән билгеләп үтте. Мин катыштым, минем кызым беренче мәртәбә белән сольный җырны җырлады. Шулай бик күңелле итеп бүген инде сәхнәдә выступать итеп алдык. Бәйрәм бик яхшы үтте. Әйе, дуслык булсын барыбызга да. Бүген аларны бер өстәл артында туган мәдәнияткә һәм иҗатка мәхәббәт җыйды. Һәм аларның һәрберсе ансамбльдагы тормыш битеннән кызыклы мизгелләрне искә төшерә алды. Әйтик, бүгенге очрашу кунакларының берсе Наил Исимбәтов әтисе дә ансамбль составында булганмы икәнен белергә килде. Сегодня я узнал, оказывается, он стоял у истоков. Бүген мин әтиемнең ансамбльнең башлангычында торуын белдем. Ничек ул яшьләрне җәлеп иткән, ничек бергәләп спектакльләр куйганнар. Ләкин аның төп эшчәнлеге фокуслар күрсәтү иде. Киләчәктә дә туган халкыбызның милли мәдәни мәнфәгатьләрен яклау юлында Язгы моңнар ансамбленә фидакарь хезмәт итәргә насыйп булсын. Әдилә Төхбәтова, Бауыржан Кожаканов, Татарлар, Актүбә шәһәре, Казахстан. Хәзинә милли сәнгать галереясында Йолдызлар һәм кошлар дигән күргәзмә ачылды. Авторы керамика остасы Надия Миннәхмәтова. Һәр эше кулдан ясалган уникаль. Күргәзмәдә 50-дән артык иҗат җимешен тәкъдим иткән ул. Тулырак киләсе сюжетта. Аның эшләрендә тормыш фәлсәфәсе һәм бу уйланулар хатын-кыз күзлегеннән. Әйтик, сабыр савыты, челтәр, игезәкләр, сиземләү дигән эшләре ана булгач хатын-кызга нәрсәләр белән очрашырга туры килүе хакында. Надия Миннәхмәтованың 3 бала анасы булуы да иҗатына тәэсир итми калмый, әлбәттә. Берсендә балчык әвәләп утырганда 3 чүлмәк ясаганын үзе дә аңламый калган. В общем-то, как бы я не первая, не последняя женщина, которая оказалась дома с детьми. Балалар белән өйдә утыручы бердәнбер хатын-кыз түгел бит мин. Әкренләп кенә өлгергәнчә эшлим. Шакмаклар белән ясарга яратам, ничә шакмак эшләргә өлгерәм, шуңа үземне мактыйм. Иң мөһиме бит туктап калмау. Кечкенә кисәкләрдән зур эшләр килеп чыга. По маленьким кусочкам можно было собирать большую работу. Надия Миңнеәхмәтованың Казанда беренче генә күргәзмәсе түгел. Соңгы тапкыр иҗат җимешләрен 2017 елда тәкъдим иткән. Оста Татарстан Республикасының Чаллы шәһәрендә туган. Керамикага мәхәббәте бала чагыннан. Балчыктан әвәләп әйберләр эшли башлый, түгәрәккә йөри. Пермь крае Кунгур сәнгать училищесында, Санкт-Петербург сәнгать академиясендә белем ала. Хәзер Санкт-Петербургта яши. Безнең Казандагы керамистларга бу зур үрнәк эшләргә. Бездә менә төсләрнең тазалыгын, ничектер менә төсләрнең берсе белән берсе ничек бер-берсенә ярыймы, ярамыймы, шундый отношениеләрен дөрес әйтсәк, шуларын бик дөрес итеп таба, дөрес итеп эшли. Шуңа күрә һәрбер менә үзләренең композициясе үзенчәлекле, матур итеп эшләнгән. Профессиональный уровень дип әйтсәң инде бик зур, бик биек. Күргәзмәне кошлар һәм йолдызлар дип атау юкка түгел, барысы да күк йөзе белән бәйле. Эшләрендә миллилек тә чагылыш таба. Татар өйләрендә була торган келәмнәрне хәтерләткән эшләр дә бар. Татарское чувствуется именно потому, что я росла в татарской деревне. Мин татар авылында, әби-бабамда еш була идем. Менә бу тавыклар, әтәчләр шул вакыттан калган истәлекләр. Әби һәрвакыт кызыклы, катлы-катлы киемнәр кия иде. Яулыгында да, алъяпкычта да, келәмнәрдә дә чәчәкләр ясалган дип хәтерлим. Дивардагы шамаилләргә карап, гарәп хәрефләрен кошларга охшата идем. Болар барысы да минем иҗатымда. Как раз и мое творчество в том числе. Надия Миңнеәхмәтованың бер әсәре Шүрәленең билгесез кабере дип атала. Моны күргән татар кешесенең йөрәге жу итеп китәр. Дөрестән дә татар мифологиясында яхшы таныш Шүрәлебез вафат. Әнә шулай рәссамның татар халкы телебез турында уйлануларыннан сәнгать әсәре туган. Әлеге иҗат эшен якты төсләр белән бирә ул. Бала чагыннан күңеленә сеңеп калган әкиятләрне җылылык белән искә ала. Гомумән, Надия Миңнеәхмәтова эшләрендә һәркем үз күңелендә йөрткәнне күрә. Сеанс дигән эшендә кеше башлары урынына буш чинаяклар ясалган. Аны нәрсә белән тутырырлар дип уйланасың. Кышсызлык дигән эшен 2020 ел башында ясый. Бу эшендә автор караңгы төсләр кулланган. Карсыз, яңгырлы, томанлы кыш күңелендә шым уяткан була. Тиздән коронавирус пандемиясе игълан ителгән. Элек Прибалтикада имә аларның керамиклары бик югары дәрәҗәдәге. Ә менә хәзер безнең үзебезнең татар кешесе имә шуның остаз имә бөтен дөньяда теге беренчелекне тотарлык хәленнән килә. Шуның хәтле матур, шуның хәтле гүзәл, шуның хәтле авангард. Бу һәрбер ни интерьерны бизи торган әсәрләр. Ритм ягыннан да, композиция ягыннан да, төс бигрәк тә. Надия Миңнеәхмәтова бер эшен дә кабатламый. Әйтик, 10 кыш ясаса, һәрберсе үзенчәлекле. Һәрберсе кулдан күңел биреп эшләнгән. Алардан композицияләр төзи. Бу чын гамәли сәнгать, нилектән бөтен савыт-саба, ташаяк, чын аяк, бөтенесе дә шул җирдән, балчыктан ясалган, әвәләнгән. Ул һәр көнлек кешенең кулланган сәнгать төре. Ул кеше материалны аңламаса, материалны тоймаса, ул материалны нинди биолар белән каплап, аңардан нәрсә көтәсен булып тотынмаса, менә мондай эшләр чыкмый ул. Менә теге керамика белән үзем шөгыльләнгән кеше буларак, өзеп әйтәм. Үтә дә нәзакәтле, үтә дә шундый зиннәтле күргәзмә. Күргәзмәдә соңгы елларда иҗат ителгән эшләр тәкъдим ителгән. Аның белән 21 апрельгә кадәр хозурланырга мөмкин. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Ана телебезне саклап, тарихыбызны барлап, милләтебезгә тугры булып яшик. Сау булыгыз.